إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün галимнарны юктан бар кылып тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәнәрәлебез булса иде. Әгәр дә Аллаһ үзенең киң рәхмәте белән кемне дә туры юлга күндерсә, аны һичбер кемдә адыштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кемдә туры юлга күндерә алмас. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм Мухаммад бин Абдулла аның кылы һәм илчесе саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһның киң рәхмәте белән Рамазан аенда беренче җомга көнендә без монда җыелдык һәм Аллаһка шөкер итәбез. Аның киң рәхмәте белән генә без ушбу Рамазан аена ирештек җәмәгать, һәм аның киң рәхмәте белән генә изгелек кыла алабыз. Ураза тота алабыз. Намазларны торгыза алабыз. Шуңа күрә, я Раббым, Алла һәрберебезнең уразаларыбызны, кыямларны, изгелекләрне үзе киң рәхмәте белән кыладан кылса иде. Әмма Рамазан ае әгәр дә кемгәдер җәннәт итеп бер форсат булса, әмма ләкин кемгәдер ул җәһәннәмдә булырга мөмкин җәмәгать. Бигрәк тә куркыныч хадис Тирмизи һәм Әхмәд җинтекләрендә килә. Абу Хурайра радиллаһу анһу җиткерә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям минбәргә менгәндә 3 тапкыр һәр баскыч сайын амин дип әйтте. Менә шундый ук минбәр җәмәгать Пәйгамбәребезнең 3 баскычлы минбәре һәм шулай ук менә килеп басканда амин дип 3 тапкыр әйтте. Сахабалар сорыйлар: "Я Расулуллах, моңа хәтле син бер кайчан да булай эшләмәдең. Ни булды? Аңлат әле безгә" дип. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минбәргә килеп җиткәч, миңа Җибраил, ягъни фәрештәләрнең султаны Җибраил галейһиссалам килде һәм дуа кыла башлады. Беренче басканда ул кем синең исемеңне ишетсә һәм салават әйтмәсә, хәсрәттә булсын дип дуа кылды. Һәм мин амин дип әйттем" ди. Җәмәгать. Салават, ягъни әгәр дә без Пәйгамбәребезнең исемен ишетәбез икән, без саллаллаһу алейхи ва саллям һәм алейхи салату ва салам дип әйтергә тиешбез. Менә шундый куркыныч дуа. Җибраил галейһиссалам ул үзеннән бер кайчан да бер нәрсә эшли алмый, чөнки ул фәрештә, димәк ул Аллаһтан килгән һәм Аллаһның рөхсәте белән шундый дуа кыла. Һәм Пәйгамбәребез амин дип, саллаллаһу алейхи ва саллям, амин дип әйтә. Карагыз җәмәгать. Икенчегә басканда дуа кыла башлады. Кем әти әнисеннән ризалык алмаса,
ягъни аларга игелек күрсәтмәсә, алар да хәсрәттә булсыннар ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям амин дип дәвам итте. Ягъни үзебезнең әти-әниләребезнең хайр фатихасын алмыйча, ягъни аларның безгә карата ризалык, канәгатьлек алмыйча җәмәгать әгәр дә алар вафат булсалар, бик куркыныч. Алла сакласын ундый хәлгә. Өченче баскычка менгәндә Җибраил галейһиссалам дугасын дәвам итте һәм әйтте: кем Рамазан айны үткәреп тә Аллаһның мәгъфиратына ирешмәсә, ул да хәсрәттә булсын. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтте: мин дә кушылып амин дип әйттем җәмәгать. Менә нинди куркыныч һәм һәрбер безгә уйлана торган хадис. Әлбәттә, Аллаһның рәхмәте белән тырышабыз. Уразага кердек. Кемдер әле эшли, кемдер урамда эшли, каты шундый шул хәтле кызу көннәрдә, әмма ләкин тырыша. Тырыша вакытында авыз ачарга, тырыша мәчеткә килергә, тырыша таравих торырга һәм изгелек кылырга. Әмма менә бу кисәтү җәмәгать һәрберебез өчен. Шуңа күрә әгәр дә Пәйгамбәребезнең исемен ишетәбез икән саллаллаһу алейхи ва саллям, әлбәттә без әйтәбез алейхи салату вассалам, һәм аның белән генә түгел җәмәгать, аның сөннәтенә, аның тормышына әлбәттә без игътибар итәбез. Әлбәттә аның тормышы безнең өчен үрнәк. Шуңа күрә үзебезнең тормышыбызны без шулай ук сөннәт буенча, Пәйгамбәребез кушкан буенча без үткәрәбез. Шуңа күрә әлбәттә без монда игътибар итәбез һәм Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә: "Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, ватби'уху лa'аллакум тахтадун". Ал-Агъраф сурасында 158-нче аятында. Аның артыннан иярегез, бәлки хидаятта булырсыз, бәлки уңышка ирешерсез дип Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безнең өчен үрнәк. Һәм ул кылганын без дә кылырга тырышабыз җәмәгать. Һәм әлбәттә менә шундый гади сүзләрне генә аның турында ишеткәндә саллаллаһу алейхи ва саллям, алейхи салату ва салам дип әлбәттә без кабатларга тиешбез. Әти-әниләребез. Әти-әниләребез җәмәгать әгәр дә бу дөньяда әле алар, әгәр дә исәнләр алар, әлхәмдүлилләh, бар мөмкинчелек аларга барып, аларны күреп, аларның мәгъфиратын, аларның ризалыгын алырга җәмәгать. Аларның хайр фатихасын алырга әле бар форсат. Әмма ләкин әгәр алар вафат һәм аларга син хәзер бара алмыйсың, дугаң белән алар өчен Аллаһтан сора. Һәр көнне, һәр намазны әти-әниең өчен изгелек кыл, Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм бәлки шуның белән котылырсың. Әмма мин әйтәм шуларга, кем әле үзенең әти-әнисе белән ара төземәгән, бар андыйлар да җәмәгать. Ишетәм һәр көнне төрле хәлләр була җәмәгать. Бер-берсен аңламыйлар, бер-берсен ничектер якын итеп күрмиләр, Алла сакласын. Әйтәм бит, күпме генә картлар бит шулык үзләре генә яшиләр, тормышны алып баралар җәмәгать. Шулык җегетләр сөйли менә, садака таратканда, корбан итләрне таратканда керәбез. Ишекләрне ачалар ялгыз әбиләр, бабайлар. Ни кызганыч.
Кайбер әбиләрнең хәтта балалары бу шәһәрдә тора. Бер ай түгел, бер ничә ел күргән юк. Бу бик куркыныч җәмәгать. Алла сакласын. Шуңа күрә Алла сакласын, әти-әниннән ризалыгын күрмичә, аңа игеллекне күрсәтмичә, Алла сакласын, Аллаһның ачуына ирешергә. Алла сакласын. Шуңа күрә әлбәттә һәрберебез менә бу айда, Рамазан айында, изге Рамазан айында без әлбәттә үзебезнең нәфесебезне бәлки ничектер кулга алып, әтиебез, әниебезгә барып, бәлки йомшак сүздән табарга тиешбез. Шуңа күрә форсат белән кулланыгыз. Шулай ук җәмәгать, балаларыбыз, әгәр дә син үзеңнең әниң, әтиеңнән мәгъфират, ягъни аның ризалыкны алмадың икән, димәк син үзең нинди булдың син, субханалла. Һәм син әти-әни буларак үзеңнең балаңны ничек тәрбиялисең? Нәрсә аңлый ул? Ничек тәрбияләнә? Шуңа күрә бүген ошбу айда без үзебез әлхәмдүлилләh ураза тотсак та, әлбәттә үзебезнең гаиләбезгә дә тәэсир итәргә тиешбез. Әле безнең арабызда күбебез әле тулысынча гаилә белән уразага кергән. Үзе уразада тормыш иптәше юк, мисал өчен. Ни кызганыч, ничек авыр бу абзыйгамы, апагамы өйгә кайткач, анда Рамазан мухиты юк ул гаиләдә. Ул гаиләдә дөнья дәвам итә. Шуңа күрә мин аңлыйм кайбер кешеләрне, чөнки әлбәттә ул иң беренче үзе үзгәреп, Аллаһтан сорап, әлбәттә үзенең гаиләсендә дә ниндидер үзгәреш кертергә тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә Тәхрим сурасында 6-нчы аятта әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Я айюхаллазина аману қу анфусакум ва ахликум нара." Эй иман китергән нар, эй иман китергән бәндәләр, үзегезне һәм үзегезнең гаиләгезне җәһәннәм утыннан коткарыгыз, сакланыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә син үзең әлхәмдүлилләh уразада икән, әлбәттә матур итеп, йомшак сүз табып, хикмәт белән үзеңнең гаиләңә дә ничектер булса да инде җиткерергә тиешсең. Уд'у иля сабили раббика бил хикмати ва мау'идати хасана. Ягъни яхшы сүз белән, хикмәт белән үзеңнең тормыш иптәшеңә, үзеңнең балаларыңа син җиткерәсең Рамазанның фазилатларны. Шуңа күрә әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh җәмәгать, без күбәябез. Аллага шөкер. Таравихта инде яртыдан күбрәк без басып торабыз монда. Шул хәтле, машалла, теге куаныч. Әмма ләкин безнең тормыш иптәшләребез, алар нинди хәлдә? Менә шул һәрберебезне борчырга тиеш. Шулай ук Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә, Таха сурасында 132-нче аятта: "Ва аъмур ахлаки бис-салати вастабир алейха." Аллаһ Тәгалә әйтә, үзеңнең гаиләңне намазга өйрәт, намазга бастыр, һәм үзең дә матур итеп намазыңны алып бар. Торыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә без беләбез, хадистә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям күбрәк Рамазан аенда инде әлбәттә күбрәк соңгы төннәрендә үзенең гаиләсен торгыза иде. Үзенең тормыш иптәшен торгыза иде, тахаҗҗуд, кыям басып торырга. Һәм Аллаһтан сорарга. Шуңа күрә җәмәгать, амин беләм, әлхәмдүлилләh, безнең арабызда бар шундый кардәшләр, алар мактаналар. Амины хатын торгыза ди, тахаҗҗудка ди, машалла ди. Амины хатын торгыза ди, кыямга ди. Әлхәмдүлилләh. Аллага шөкер. Әмма ләкин син аңларга тиешсең, синең өстеңдә җавап.
Синең өстеңдә җавал ар-риҗалу каввамун алан ниса, ират кешеләр, иратлар, ирләр, алар үзенең хатыннар өчен җаваплы, үзенең гаиләсе өчен җаваплы. Шуңа күрә, әлбәттә күркәм, әмма ләкин син аңларга тиешсең, син үзең дә матур итеп, үрнәк күрсәтеп намазыңны торгызырга тиешсең. Рамазан ayında мөнәсәбәт җәмәгать бигрәк тә куркыта. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямның амин дигән җавап бирү бигрәк тә куркыта. Әгәр дә син ошбу Рамазанга ирешкәнсең икән, әгәр дә син киң рәхмәте, Аллаһның киң рәхмәте белән ураза тота башладың, әле исән, кемдер мисал өчен вафат булды бит, ә син Аллаһның рәхмәте белән әле яшисең әле, һәм ошбу Рамазанга ирешкәнсең, һәм әгәр дә син ничектер теге файдасыз вакыт үткәрәсең, Аллаһ сакласын. Аллаһ сакласын, һәм анысы гына түгел җәмәгать, без шул ашау һәм ишүдән тыелып кына тынычланырга тиеш түгел. Без аңларга тиеш, без Рамазан ае ул үзе изге ай. Ул үзе изге ай, Рамазан ае, Шагбан түгел, Мухаррам түгел, Рамазан ае. Аллази унзила фихил Кур'ан. Аллаһ Тәгалә шул айда Коръән иңгән безгә, кешеләргә тормышны өйрәнер өчен, дин буенча яшәр өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә безне ошбу айны мәҗбүр итте ураза тотарга. Ошбу айда күбрәк әҗр саваплары һәм Аллаһның мәгъфираты. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Мен лам ядъ каула вал амала бихи, фалейса лиллаһи хаҗата фи ан ядъ та'амаху ва шарабаху." Карагыз. Мен лам ядъ каула. Кем ялганнан тыелмады, ураза тотып, намаз тотып, ялганнан тыелмады, Аллаһ Тәгалә фалейса лиллаһи хаҗату фи ан ядъ та'амаху ва шарабаху. Аллаһ Тәгалә аның сусап һәм аш йөрүдән мохтаҗ түгел ди. Бу Бухари җинтегендә килә бу хадис. Ягъни без үзебезнең уразабызны дөрес аңларга тиешбез. Әлбәттә ураза теге үзебезнең курсакларыбыз белән гына түгел бит. Әлбәттә ул безнең каләпләребез белән, безнең ирәкләребез белән. Шуңа күрә шул ук Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шул ук турында тагын әйтә: "Лейса сияму минал акли ва шараби." Ураза ул ашау һәм ишүдән тыелу гына түгел ди. Иннама сияму минал лахви вар рафафи. Дөреслекдә ураза ул буш сүздән, әшекелектән һәм уятсызлыктан тыелу. Әйе. Ягъни үзебезне үзгәртү, яхшы якка, үз нәфесе без белән эшләү җәмәгать. Әйе, Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән ошбу Рамазан аенда инде без беләбез, җәһәннәм капкалары бикләнде, җәннәт капкалары ачылды, шайтаннар богауланды, һәм син үзең нәфесең белән калдың. Менә эшлә үзең нәфесең белән. Эшлә, кара. Үзеңнең кимчелекләреңә кара. Ул күренә җәмәгать. Күренә кашан син көне буй аш йөрисең икән һәм киләсең шул ук ифтарга, киләсең шул ук мәчеткә, авыз ачарга, һәм әгәр сиңа су финик җитмәсә, ничек син үзеңне тотасың? Ул күренә җәмәгать. Менә Аллаһның рәхмәте яусын, мин форсат белән кулланып сезгә рәхмәт сүзләрне әйтергә телим, чөнки Аллаһның рәхмәте белән 400 якын ират кеше, 300-дән артык хатын-кыз, менә ошбу үзәк мәчеттә без авыз ачабыз. Әлхәмдүлилләh, тәртип, Аллаһка шөкер. Бер-беребезне хөрмәт итәбез. Бер-беребезне карыйбыз, килибез.
Әлбәттә, бу шундый күркәм, шундый, машалла, күренеш. Без инде өйрәндек хәзер, Аллага шөкер, мәчеткә дөрес итеп йөрергә. Дөрес дигән сүз нәрсә ул дөрес? Кайчакта мәчеткә килеп без онытылабыз, без мәчеттә дип. Әмма ләкин, әлхәмдүлилләh, тәртип бозмыйча, менә хәзер инде бүген 3нче ифтар, ягъни 2 ифтар безнең үтте. Шулай ук таравих намазлары матур итеп басып торабыз, Аллага шөкер. Бер-беребезне хөрмәт итеп. Без беләбез, без төрле. Безнең арабызда төрле милләттәшләребез бар. Төрле милләт, таҗик булсынмы, үзбәк булсынмы, татармы, чувашмы, урыслар булсынмы, әмма ләкин без бер-беребезне хөрмәт итәбез. Өлкәннәрне тырышабыз, күрергә, Аллага шөкер. Юл бирергә. Әлбәттә, бу әйтәм бит, бу җәмәгать, бу үзгәреш. Шуңа күрә дәвам итик. Дәвам итик җәмәгать. Без күп, әлхәмдүлилләh, безнең җегетләребез, хәзрәтләребез, без тырышабыз җәмәгать. Тырышабыз оештырырга ушбу ифтарларны. Уйлап карагыз, ул җиңел түгел. Җиңел түгел, 700дән артык кешене ашатырга һәр көнне җәмәгать. Аллаһның рәхмәте яусын безнең поварларга, пешерүчеләргә. Аллаһның рәхмәте яусын, әйтәм бит, безгә килгән кунакка, Гали хәзрәткә, ул тырыша җәмәгать, ул көне буе үзен әзерли, яттан Коръән чыгабыз монда җәмәгать. Таравихта бу эш. Шуңа күрә әлбәттә без сездән дә көтәбез, безгә карата без таләп иткән тәртипне сакларга. Без сораган таләпне иншалла сакларга без һәм әйтәм бит, Аллаһның рәхмәтләре яусын, шулай дәвам итик җәмәгать. Шул ук намазларны торгызу, әйтәм бит, уразада әгәр дә без ураза тотабыз икән, әлбәттә без гөнаһлардан тыелырга тиешбез. Гөнаһлардан тыелырга тиешбез, күбрәк менә шул ач килеш дип әйтәм инде мин. Күбрәк менә шундый чарада, көндез, эш вакыты, әйтәм бит, кемдер авыр эшләрдә эшли, мисал өчен, предприятие, организацияларда, менә шунда үзеңне күркәм итеп күрсәтү, күркәм холык белән елмаеп, хәерле йомшак сүз әйтеп, менә шулай уразан тотарга насип булсын. Шуңа күрә ушбу хадислар безгә җитә җәмәгать. Безгә җитә шул. Гөнаһлардан тыелып, буш сүздән тыелып, без үзебезне тәрбияләргә тиешбез һәм үзгәрергә тиешбез. Ушбу Рамазан ул безнең өчен үзгәрү ае. Без Рамазаннан соң үзгәрергә тиешбез. Иншалла. Һәм әйтәм бит, Аллаһның мәгъфиратына ирешергә тиешбез. Әгәр дә узган җомгада без тақвалык турында сөйләгән идек. Тақвалык Аллаһның газабыннан, аның ачуыннан саклану дип сөйләштек. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә кем аны курка, кем аның газабыннан саклана, әлбәттә ул аларны гафу итә. Һәм ул безгә мөмкинчелек бирә. Һәм әйтә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям, "Ман сама Рамазана иманан ва ихтисабан, ман қама Рамазана иманан ва ихтисабан". Карагыз, кем ураза тота иман белән, өмет белән, кем кыям басып тора, ягъни таравихларны басып тора, иман белән, өмет белән, гуфира лаху ма тaqaddama мин замби, гөнаһлары кичереләде. Гөнаһлары кичерелер иншалла, әгәр дә без өметләнсәк. Шуңа күрә менә аның юллары җәмәгать. Аллаһның мәгъфиратына юллары менә ул Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям күрсәттеләр безгә. Шуңа безгә кала фақат буйсынырга да гамәл кылырга. Аллаһның рәхмәте белән безнең монда мәчеттә программа бар. Аллаһның рәхмәте белән безнең укытучылар, син теләсәң, монда килеп көндез сине Коръән өйрәтәләр.
дөрес итеп укырга. Әгәр дә син ятладың икән ниндидер сүрәләрне килеп, син аларны сөйлә, күрсәт, дөреслеген өйрән. Аллаһның рәхмәте. Һәм әйтәм бит, әлбәттә, Рамазан айы ул садака айы. Ул закат чыгару айы. Ул изгелек кылу айы, хәтта әйтәм бит, шул ифтарларны оештыру, анысы үзе бер изгелек җәмәгать. Үзегез күрәсез, һәр көн менә ике тапкыр инде борчылып калдык, урын җитәр микән, юк микән дип. Урын җитәр микән, юк микән дип, әле бездән тыш Нур мәчетендә Аллаһның рәхмәте белән ифтарлар үтә. Красный Ключтә үтә. Һәм якын тирә мәчетләрдә тырышалар, шул ук 36-нчы микрорайонда мисал өчен тырышалар ифтарларны үткәрергә. Машалла җәмәгать, анда мәҗлесләр тулы. Без күбәябез. Без күбәябез җәмәгать. Әмма ләкин әйтәм бит, Аллаһ Тәгалә ул аңа кирәк таквалык. Ул бездән көтә таквалык. Шуңа күрә без күп тик тизрәк куанырга түгел, әле сыйфатларыбыз да булырга тиеш. Күркәм холыкларыбыз да булырга тиеш. Җәмәгать, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu.